Чиләбе қалаһының байрам продюсеры дагы тәкъдим итә. Коштар кеуек канат кагып һаваларга, осып китер без икебез бергә ерактарга. Һин һәм мин яратам һине, һөям мин һине, язмышым бердән берем. Һин генә тормышта бер генә бар минем мәгънә. Һин генә, һин генә. Осып етер без гаҗәп тылсымлы сихри йөрҙәргә. Һәм шул ожмахта икебез бергә калырбыз мәңгегә. Һин һәм мин яратам һине, һөям мин